Балалар, хәзер практик өлешкә күчәбез. Беренче бирем таблицадағы бош урыннарны тутырабыз. Сезгә терминнар тәкъдим ителгән, аңлатманы язырга кирәк. Беренче термин Мисырлыларның хуҗалыгында актив кулланыла торган тростник пальмасы. Икенче елгадагы ташлы бусагалар. Өченче Төньяк Мисырда елганың киңәеп киткән зур өчпочмакка охшаган өлкәсе. Дүртенче Чүлдәге яшел утраучык. Ә хәзер җавапларны тикшерәбез. Беренче терминның аңлатмасы папирус. Икенче терминның аңлатмасы порог. Өченче терминның аңлатмасы дельта. Дүртенче терминның аңлатмасы оазис дип атала. Икенче бирем. Текстта бош урыннарны туры килә торган сүзләр белән тутырырга кирәк. Сезгә тәкъдим ителгән сүзләр дельта, оазис, бусага һәм урта. Җаваплар. Нил агымы үз юлында куркынычлы таш киртәләргә, бусагаларга очраган. Урта диңгезгә койганда елга зур очпочмак ясый торган берничә тармакка бүленгән. Бу аның дельтасы. Нилдан еракта комнар арасында сирәк кенә яшеллек утраулары, оазислар очраган. Андый урыннарда җир астыннан бәреп чыккан чишмәләр тирәсендә пальмалар һәм куаклар үскән. Өченче бирем. Хаталарны табыгыз. Җавап. Безнең эрага кадәр 3000 еллар элек Мисыр көньяк патшасы Төньяк Мисырны тулысынча буйсындырган һәм илне берләштергән. Ул берсе икенчесе эшенә беркетелгән сыман 2 катлы таш киеп йөри башлаган. Мисырның хөкемдарын Фиргәүн дип йөртәләр. Мисыр дәүләтенең беренче башкаласы Мемфис булган. Шуның белән безнең бүгенге дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.